Тапшыруның алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Умиркина Гөлсинә Нәбиулла кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны улы Илдар, кызы Гүзәл һәм Дамир, апалары Равилә һәм Рушания, абый-энеләре Равил, Рафаэль, Ринат барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез 1962 елны Николаевка районы Татар Сайман авылында якты дөньяга аваз салган. Авыл мәктәбен 1978 елда тәмамлап, Ульяновск шәһәренең мәгърифәтчелек училищесында белем алды. Кулына дипломын алган яшь белгеч буларак 1981 елдан алып, бүгенгесе көнгә кадәр Барыш районы Яңа Бекшанка авылында авыл мәдәният йорты директоры буларак эшләп килә. Аның хезмәт китабында бер генә язу: 40 еллык намуслы хезмәт юлы бер җирдә. Сәләтле, иҗат җанлы кеше буларак ул үз эшен яратып башкара. Күп тапкыр рәхмәт хатлары, почет грамоталары белән бүләкләнде. Безнең авылда гына түгел, ул район һәм өлкә күләмендә үткән төрле чараларда, фестивальләрдә чыгышлар ясый. Хезмәт ветераны булуга карамастан, сәхнә белән саубуллашырга ашыкмый. Ул минем бөтен гомерем ди. Шәхси тормышына килгәндә дә ул барын да булдырды. 1990 елны ул үзенең булачак тормыш иптәше Газиз әтиебезне очратып, кияүгә чыкты. Татулыкта һәм мәхәббәттә без балаларын үстерделәр. Кызганычка каршы, әткәйнең гомере кыска булды. 2015 елда әнкәй пар канатын, без таяныр тал тирәгебезне югалттык. Әмма әнкәй без балалары белән бергә ул кайгыны җиңә килә. Әнкәй безнең өчен уңган хатын-кыз, тырышлык үрнәге булып тора. Әле дә аның киңәш фатихалары белән гомер итәбез. Кадерлебез безнең өчен бүген дә ныклы таяныч. Шиксез рәхмәтлебез аңа, диләр балаларыгыз сезнең турында хөрмәтле Гөлсинә Нәбиулловна. Күкне айкап очкан аккош, сәлам биреп башын иде. Җанландырып тереклекне назы белән күренекле язлар килде, язлар килде. Җылы кояшлы, зәңгәр күкле, назлы җилле язларга тагын да күбрәк ям өстәп килгән юбилеең котлы булсын, кадерле әниебез һәм якыныбыз. Без сине барыбыз да яратып, хөрмәт итәбез. Һәм бүгенге юбилееңдә җир шарында булган иң изге теләкләрне генә сиңа юллыйбыз. Язгы кояш бар җиһанда, аяз көннәр сиңа зур бүләк. Ныклы саулык, күңел тынычлыгы, әни, сиңа бездән шул теләк. Мөмкин булса, менеп зәңгәр күккә йолдыз сузар идек кулыңа. Син генә бит әнкәй, җан сулышын, эрәсең безнең гомер юлыңа. Зәңгәр күгебездә ал кояш сүнмәсен, балкып янсын. Әнкәебез, синең нурлы йөзең гел көләч булып калсын. Бу сүзләр Гөлсинә Нәбиулловна иң яраткан кешеләрегез сезнең турында матур сүзләре булды. Сөекле әнкәйләренә һәм туганнарына булган олы ихтирам якыннарыгызда бер кайчан да сүнмәсен иде. Ә хәзер аларның музыкаль бүләкләре сезнең өчен. Uzan күпме гомерләр, узсада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең моторларын атап сиңа юллыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны, синдә булган
безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр